Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без югары Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Зәйтүнә Зәкәрьевна Абдулмянова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Фатих Абдулалимович, улы Наил Фатихович, килене Иркә Загидулловна, оныгы Әзгат, Гөлшат тормыш иптәше Фәнис, оныкчалары Мәрьям, Кәрим, Карамалы авылыннан кодагысы Сания Ризвановна, кодачалары Венера Загидулловна һәм Гүзәл Загидулловна, кодагысы Алсу Софиулловна барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез тумышы белән Иске Кулатка бистәсеннән. Акыллы, тырыш кыз мәктәпне тәмамлап педагогия училищесында белем ала. Яшь белгечне юллама буенча Югары Терешка авылына башлангыч сыйныф укытучысы буларак эшләргә җибәрәләр. Нәкъ шунда ул үзенең булачак тормыш иптәше, сөекле әткәебез Фатих Абдулалимовичны очратып, гомерлеккә гашыйк булып, үз гаиләләрен барлыкка китерәләр. Дистәләгән еллар бергә гомер кичергән парга әле дә карап куйсаң сокланасың. Бер-берсенә карата мәхәббәт һәм хөрмәт, ихтирам һаман да яңа кушылган гашыйкларны кысыман. Күзләребез генә тимәсен. Гомере буе балалар яраткан олы күңелле әнкәй намуслы килеш үз һөнәренә тугрылыклы калып, балаларга белем һәм тәрбия биреп, ихлас эшләп килде. Ул минем өчен дә олы үрнәк, дип дәвам итә килене Иркә Загидулловна. Аның сыман ук тырыш, үткен, эшчән, кайгыртучан була алу олы бәхет. Һәр вакыт анардан киңәшләр алып, Аллага шөкер, бер авыздан яшәп киләбез. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган, кадерле, яраткан хатыным. Минем өчен йокысыз төннәр үткәргән сөекле әнием, йөрәк парәм, Газиз әбекәебез. Бүген күңелләр әллә ничек дулкынланып, сиңа карата ярату хисләре белән тибә. Тантаның синең гади түгел, 75 ел яшәгән матур мизгелең. Матур диләр синең юбилейны. Тормыш көндәлегенең алдагы бите ачылып, лаеклы килеш гомерең дәвам итәсең. Нинди сүзләр табы икән синең хакта сөйләргә. Берне әйтәсе килә. Синдәй кешеләр миллионга бер очрый торганнардыр. Син бик гадел, артык туры сүзле, әйткән сүзеңдә тырышчан, якыннарың өчен дөнья җимертеп, океаннар кичергә хәзер булган шәхес. Рәхмәт Раббыма, син безнең язмышка язылган кеше булганга. Мине ир итеп, балаларымны бүләк иттең. Балаларыңны бәхетле итеп, бик абруйлы ана була алдың. Ә хәзер оныкларыңнан, оныкчаларыңнан ярату һәм рәхмәт сүзе ишетеп яшисең. Кадерле әниебез, сөекле әбекәебез. Без дә әтиебез, бабабызның теләкләренә кушылып сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең өчен, барып балаларым дип тырышканың өчен рәхмәт сиңа. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып, олыгаеп, 70, 80, 90 тула. Быел безнең әнинең дә юбилее 75-е. Әниебез безнең өчен иң кадерле изге кеше. Киң күңелле әниебез күпне күргән, күп кичергән, әти белән тормыш корып, 2 бала сөеп үстергән. Хәзер инде әниемнең оныклары җиткән буйга һәм 5 оныкчасы туган. Тиздән алар җитәр туйга. Оныкчалар туенда да булсын әни урының түрдә, гомер атың арымыша 100гә кадәр торсын үрдә. Сез булганда авыл да бар, туган йортыбызда исән. Ялгышмабыз, сез ул әти-әни безнең терәгебез дисән. Ә без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә гөрләп яшик. Куанычлар гына алып килсен, 75 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кадерле Зәйтүнә Зәкәрьевна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус гаиләгез сайлаган җырны бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алабыз. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әни
Киләчәк шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Егерме 22 декабрь көнне Иске Кулаткада туып үскән, Югары Терешкада гомер итүче Зәйтүнә Зәкәрия кызы Абдулмановага 75 яшь тула. Шушы тантаналы вакыйга белән ихластан бүген кайын сеңлесе Равилә Абдулалимовна Надыршина, балалары Рафаэль тормыш иптәше Фәхимә, кызы Фәхимә тормыш иптәше Камил, кызы Алсу тормыш иптәше Ринат гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Югары Терешка, Новоспасск, Сызрань шәһәреннән килгән бар теләкләргә дә бик теләп без дә кушылабыз. Мәңге яшь булып торган Зәйтүнә апабызга да тоймадык 75 яшь тулган икән. Ул безнең уникаль шәхес. Гомере буе аның күңеле шат. Әйтерсең, ул кешедә начар кәеф була да алмый төсле. Бер сүз белән әйткәндә, ул позитив йомгагы. Яраткан тормыш иптәше, абыебыз белән алар гомердә дә тормышларына зарлана белмәделәр. Бар авырлыкларын гаиләләре эчендә яшереп, икәү бергә җиңделәр. Хәзер инде 2 балалары, кияү киленнәре, оныклар бүләк итеп, үз гаиләләре белән яшиләр. Аңа ихластан безгә күрсәткән хөрмәте өчен Аллаһ да хөрмәт күрсәтсен. Бәхете мул, саулыгы нык, иманы камил булсын. Шундый матур бәйрәм көнендә бездән теләк, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларының, оныкларының күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле, озын гомер телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Күңелләрдә бүген бәйрәм, юк сәбәп буйгырга. Киресенчә, туды сәбәп бергәләп җыелырга, бергәләп күңел ачарга, җырлап биеп алырга, онытып төссез хисләрне күңел ачып калырга. Бүген синең туган көнең, син дөньяга килгән көн. Матур кышта бәйрәм ясап ничек туа белгәнсең? Туып та син гаиләбезгә бигрәк туры килгәнсең. Үз апабыз сыман якын кешедәй җитешкәнсең. Котлы булсын, матур узсын синең гүзәл бәйрәмең. Кабул ит изге йөрәктән шушы теләк бәйләмен. Кадерле Зәйтүнә Зәкәриевна, якыннарыгыз гаиләләре белән бүләк итеп сезгә матур җыр юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын.
ömrünüz bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, ömrünüz. Dostlarınız, yakınlarınız sizni her şak hürmet etsinler. Duvar tağlarınız ötkenden baxtlirak bulup kelsinler. Ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, ömrünüz. Bağışlana bugün tik sizge İhlas sözler, matur bulaklar Kileşekte turmuş yolunda Güçler girsin şuşu tilekler. Ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun.